Тантаналы төстә хәрби диңгез флоты флагларын күтәрәләр. Зей диңгезчеләре бу көнне көтеп ала. Кадерле формасын киеп, якыннары белән күркәм чарага киләләр. 28 июльдә хәрби диңгез флоты көнен билгеләп үттеләр. Алар хөрмәтенә Рафиков урамындагы паркта һәйкәл ачылды. Диңгезчеләрне район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин сәламләде. Сезнең һәр кайсыгыз хәрби диңгез флотында хезмәт итеп, аның көчен ныгытуда үзегездән өлеш керткәнсез диде. Военно-морской флот является гордостью нашего Отечества. Моряки стояли, стоят и будут стоять на морских рубежах нашей большой родной страны. Немало моряков у нас среди мобилизованных, контрактников. Район тормышында актив диңгезчеләргә район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Благодарственным письмом главы Заинского муниципального района Республики Татарстан поощряется Колонов Олег Юрьевич, Сапин Ильшат Габдрашевич. Зейдәге хезмәттәшләрен тәбрикләргә сөенечле вакыйгалары белән уртаклашарга Сарманның ветеран диңгезчеләр төркеме дә килгән. Ширеевлар гаиләсендә бу көн ел саен билгеләп үтелүче күркәм традициягә әйләнгән. Я служил в Владивостоке, военной части 40-167, в 86-89 году. Я горжусь, потому что служил в военно-морском флоте. Семейный праздник, наверное, наш уже традиция. Последнее воскресенье июля, день морфлота. Поздравляем с праздником. Йөзләгән диңгезче хөрмәтенә диңгез флоты символы һәм таштан өчен якорь куелган һәйкәл дә булдырылды. Ул диңгез флоты ветераннары, шәхси эшмәкәрләр район җитәкчелеге ярдәме белән куелды. Аны булдыруда, бүгенге чараны оештыруда зур тырышлык күрсәткән зәйлеләр аерым хөрмәтләнде. Хәрби диңгез флоты көне һәйкәлгә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.